Бала чагымның күп вакыты авылда үтте, Дәвани белән Дәвәти янында. Балачак хатирәләре күп инде ул, ләкин җомга көн аеруча ничектер күңелдә калган. Дәвәти җомга көн җиткәч, иртә белән үк кырынып, матур күлмәкләрен киеп, тәмле хуш бу исләрен үзенә сөртеп, җомга намазына җыена, Дәвани затып кала. Матур түбәтәйләрен кия. Менә бу түбәтәй Дәвани белән Дәвәти бергә яшәгәннәренә 55 ел булганда бүләк ителә Дәвәтигә. Дәвәти баклыкка күчкәч, Дәвани моны миңа бүләк итә, шуңа күрә бу түбәтәй миңа Дәвәти мистәлеге, Дәвани мистәлеге булып тора.